Көннең хәерле сәгатендә кайнар сәламнәр юлы мин Туган тел телеканалының сер дип кына тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Бүген без, хөрмәтле дусларым, кабатланмас, үзенчәлекле, бер кемгә дә ошамаган, фикерләре белән башка планета кешесенә ошаган. Татарстанның ниһаять атказанган артисты үзе бер дә фәрештә түгел. Менә шундый уникаль шәхес Илсия Бадретдинованың концертына эшләргә килдек. Кызу булачак, мега бомбезный булачак, шедевральный булачак, дусларым. Әйдәгез якынрак килегез. Бүген безнең кызу репортаж сер дип кына тапшыру сезнең өчен. Киттек. Хөрмәтле дуслар, сәлам сезгә. Хәерле сәгатьтә сер дип кына тапшыру мин Роза Хәйруллина башлап җибәрдек тапшыруны. Дуслар, карагыз әле. Нинди монда күл хәтлек дисәм дә инде матур чәчәкләр гөлнәмәсе. Без бүген сезнең белән бик үзенчәлекле кабатланмас Илсия Бадретдинова концертында репортажда. Менә ул үзе әле бәләкәй генә җыелышын уздыра, концерты берничә минуттан башланып китә. Карагыз әле. Нәрсә дип башларга да монда сүзне белмим, гафу итегез, сезнең белән чәчәргә мөмкинме, ләкин сезнең бик тә каты монда җыелыш барамы, концерт башланыр алдыннан. Илсия, хәерле кичләр. Все, без сөйләшеп бетердек инде. Сәламсыз, сез һәрбер концерт алдына шулай җыелышып, фикер алышып. Отчет, менә кичә узган концертка отчет, теге кимчелекләр, плюслар кайсын калдырырга, кайсын бетерергә, шуның шәйбер. Һәрбер гаиләдә була торган сөйләшү. Тамыр артында утырып, сез шулай әйтә идегезме? Әлбәттә әйтә идек. Әти шулай әйтә идеме? Әлбәттә, тыңламы гына кара. Булай әйтергә. Син эшеңнән уйлап утыра идең. Ярар, барыбер как всегда нормально будет. Менә шулай, менә мин һәр көн сайын нәрсәдер сөйләйм, алар как всегда нормально все будет. Илсия, һәрберсенең күзенә аерым карап чыкты, мәйме шунда. Әниләренә караган кебек, песи балалары кебек карап утыралар. Нәрсәдер өмет әйтәләр кебек. Нәрсәдер телиләр дә премия өмет итәләр. Уфа концертлары бит. Премия. Әйтергә ярамыйбыз да бар момент. Алла, монда шаманнарга шаптыралар үзләре. Үзләре кызыклар, монда бик шаян позитив дулкыннар. Мин уйлыйм инде Уфада, безнең Башкортстан баш каласында 4 көн аншлаг концертыннан соң премиялар яхшы гына булыр дип. Җайлармын. Менә бүген ресторанга барып утырабыз. Минем туган көнне бәйрәм итәбез бүген төркем белән. Алла берсә. Шунда җайлап куябыз аннарсы. Раз, два, три, бер, 4, 5. 1-2 раз. Hey! Раз, два, три, 1, 4, 5. Бергәләп. Уберите его. Hey! Уфа! Жалко, что Казанда юк эта штука. Әйтергә кирәк, барыбер дә синең концертларыңда алып баручы юк. Һәм менә шушы программаларыңның мәгънәсе, сценарий авторы, режиссеры ул минем белүемчә Илсия кызы. Сценарийсы да юк, режиссеры да юк, программа авторы да юк. Ул менә ничек бара, шулай бара. Һәм синең бер кашанда алып баручы керткәнең юк программа. Гөл үзең. Юк. Менә мәсәлән, иң якын теге туганнар белән генә утырганда, үзең генә җыелып кына матур итеп утырганда тамада чакырмыйсың ич инде. Чөнки сөйләшергә сүз бетми, нәрсәдер аралашасың, шунда бит рәхәт була. Менә монда да шушындай рәхәт атмосфера. Мин аларга бер вакытта да тамашачыларга теге мин җырчы, карагыз әле миңа, сез бит тамашачы дип караганым юк. Без бергә, мин мәсәлән менә Яшерин Батырын түгел, мин бик каты ширләдем. Тавыш утырды, мин 10 көн буена фонеатр белән йөрдем концертларга. И хәзер дә сизелә ул. Бүген Айсханы килде дә. Илсия Каровна, все равно да чувствуется, и таушыгызда, наверное, зрители тоже да и вот замечают, что они интересно думают. Кызым, белмим, мин әйтәм, 19 ел буена минем җырлый белмәгәнне белеп йөрделәр бит инде алар концертка. Хәзер генә ләнсә шаккатмаслар әле дидем инде. Зато от души. Мин мәсәлән башыннан ахырына хәтлек фонограммада куя алыр идем. Минем тавышым юк дисең дә, бетте шуның белән.
Но бит ул андый булмый. Ә монда мин концертның башыннан ук әйтәм дә, мин әйтәм яшелле күкле тавышым сизелә. Но по-настоящему. Кимчелекләремне гафу итерсез инде дим дә. Әйдә, и китте шунда. Бик теге җырлый алмый башласаң, аз гына туктап торасың, алар үзләре җырлыйлар. Но рәхәт. Аларны алдарга ярамый, алар бик сизәләр. Синең таянырдай, сиңа гел ярдәм итеп, киңәшләрен биреп торырдай, яныңда кеше әле сер генә булып каламы безгә бик ачылып бетмиме, мәдә ләкин ул әле чын барлыкта гөл бар кебек тоелмый. Ялгыз хатыннар, алар күпләр. Аларның күпләренең күңелләрендә бик зур яралар ята. Ни өчен ялгыз калганнар, кемнәрдер ташлап киткәннәр, кемнәрдер үзләре киткәннәр. Язалармы гомумән андый хатыннар сиңа, менә син дә ялгыз бит Исия дип. Гадәттә аны язалар олы кешеләр, нишләптер? Аның итәге тулы бала, оныгы утыра, ул мәчет фонында фотографиялар куя, чәчкәләр, күбәләкләр һәм башкасы. И шундый пачрак итеп язып куя, миңа, балама һәм башкаларга. Менә андый вакытта минем гел теге язып куя торган, ой Раббым, зинһар адекват һәм акыллы картлык насыйп ит миңа дип. Гомумән ялгыз хатын-кыз кайчандыр теге кияүдә булып айрылганмы, анда ире үлгәнме, кияүгә чыкмыйча калганмы, мөһим түгел. Ялгыз хатын-кызны, менә мәсәлән син, ирле кеше, син аңламаячаксың. Нәрсә эшләсәң дә ярамый. Киенсәң дә син гүләт итә торган, киенмәсәң бу беткән инде, монарга кем карасын. Көлеп җибәрсәң дә нәрсә бу монда акырып көлеп тора дип әйтәләр. Теге моңсуына йөрсәң дә, мискин бит инде аңа кем инде аның ире юк инде, мискин бер нәрсә ире инде шунда. Нәрсә эшләсәң дә ярамый. Мин хәзер менә шундый искә төшерәм, безнең әби 25 яшендә тул калган, ул әйтә иде, кагылмагыз, ялгыз хатынга кагылмагыз дип. Чагыштыру өчен әйтәм. Күптән түгел генә, мәсәлән, миңа Инстаграмда бер ханым язып куйган. Менә минем идеаль гаиләм, минем идеаль ирем, минем балаларым, идеаль гаиләне саклар өчен менә бәлешләр пешереп торырга кирәк, иреңне яратып торырга кирәк. Менә мин, мәсәлән, точно беләм, миннән ирем китмәячәк. Менә шулай бәхетле генә яшәргә иде. Менә синең кебек ялгыз хатыннар аркасында гаиләләр бузыла һәм башкасы язган бит. Ярар, мин теге ялгыз хатыннар нәрсәкәй гаилә бузыла, аның шәйберләргә күнгән инде. Менә укып чыктым да берничә кабат, уйлап утырам. Әйтәм, бу хатын күз алдына китерә микән, берәр көнне ире ташлап китсә. Юк дип бит әле, мин аларга язам. Мин әйтәм, менә шундый очрак булыр дип күз алдыгызга китермисезме? Юк ди. Бүтән хатын-кызлар шулай дип яши гаиләдә. Юк, минеке әйбәт. Бәлеш белән, манты белән генә ирне тотып калып буламы, Роза? Бәлки синнән дә тәмнерәк бәлеш пешерә торган хатыннар бардыр бу дөньяда. Бәлки ул иргә бөтенләй бәлеш кирәк түгелдер, бәлки ул туйгандыр да бәлештән. Аның суши ашыйсы киләдер. Теге хатын-кыз суши пешерә ясый беләдер, мәсәлән. Ул шундый нечкә әйбер. Мин әйтәм, сез курыкмыйсызмы берәр көнне ирегез үлеп китер дип? Юк, ул әле яшь, ул сәламәт, нишләп үләргә тиеш. Ах, ярамый алай уверенный булырга. Кагылма. Аллам сакласын диең. Син бәхетле икән, гаиләң имин икән. Барысы да исән сау, шыпырт кына тор. Аллаһ Тәгаләгә менә шушы бәхетемнән айырма диң дә, менә шушылай гына тор. Берәрсенең күзе тимәсен тагын, рәнҗеше тимәсен тагын дип. Менә мәсәлән, мин күңелемнән бик каты сыкрадым. Мин бер вакытта да кешегә начарлык теләмим. Юк, Аллам сакласын. Минем иң зур сораганым, Раббым, мин әйтәм, бу хатын-кызны сакла, бигрәк тә балаларын сакла. Сиңа булмаса балаларыңа килеп калырга мөмкин. Ярамый кешене рәнҗитергә, һәм бер вакытта да минеке алай булмаячак дип әйтергә ярамый. Мин дә алай булыр дип уйламаган идем. Концертларда да күп кешеләр таләп ителә, күп көч салына, нинди генә яраткан эшең булса да. Кайда чистарынасың? Ничек итеп саклыйсың үзеңне? Менә көчле булып калырга. Менә шушы Инстаграмдагы гына хәбәрне дә концерт алдыннан укырга туры килде. Ничек чыгасың син көч алып тамашачылар алдына? Мәсәлән, Аны бөтенесе дә андый түгел инде, Роза. Шундый әйбәт
киң күңелле кешеләр бар име, һәм алар шундый күп. Син белсәң, миңа күпме матур теләкләр телиләр. Бер белмәгән апалар, менә олы апалар менеп тиге куллары калдырый, балакайым. Мин бит синең бер дугамнан калдырмыйм. Әтиң, әниең урынына, әбиләрең урынына сиңа дуга кылып утырам бит мин, балакайым. Исән йөре юлларда дип. Ул миңа беркемдә түгел. Ну шундый изге күңелле. Беләсеңме, менә мин күптән түгел генә бер укыдым. Бәлки кемнәрнеңдер гомумән тормышка карашын үзгәртергә мөмкин хәзер, әйме? Барыбызның да әбиләребез өйрәтеп үстерделәр, ике ябызда ике фәрештә утыра дип, әйме? Менә шул фәрештәләр әйтеп куялар ди. Кешегә син теләсәң, менә юлларда изге йөре, теге матур йөре, бәхетле бул, яме дип. Бу ике фәрештә дә башын иеп, амин үзеңә дә ун тапкыр шулай дип әйтеп куялар ди. Ахыра теге бетсә ярар, менә шулай дип. Ике фәрештә дә амин үзеңә дә шулай ун тапкыр килсә ярар дип куялар ди. Һәрбер кешегә теләгән теләк сайын ике фәрештә дә 10 тапкыр күбрәк теләп утыра икән. Яхшысын да, начарын да. Менә шушы әйбер белән яшәгез хәзер. Бик шәп, отличная артистка, певица. Бик оҡшай йырлары. Көлдөрәлә, илатала, бөтен хистәр тыуҙыра. Үҙе матур хатын, тауышы отличный. Безнең яраткан җырчы. Очень, я не знаю, прям шикарная женщина. Класс. Яратып килдек шуңа концертына. Прямо супер, отличная женщина. Бөтен яҡлап та килгән ул. Ул төс, ул гәүдә, ул җыр, ул тауыш. Хөрмәтле тамашачылар, Исиянеке үзенчә инде. Аныкы башкача, кешеләрнекенә ошамаган булыр. Без инде артистларыбызны гримеркаларда тотып, шунда костюмнарын күзәтеп китсәк сезнең белән, Исиянең костюмнары сәхнә артында эленеп тора менә шулай. Алар бихисап күп. Монда аның әзерләнү өстәле дә бар. Ни өчен булай, Исия? Үзең аңлатып кит әле. Быелгы программада костюм белән костюм алыштырганда кайбер аралык 57 секунд кына. Күлмәк белән күлмәк арасында 57 секунд һәм мин гримеркага йөгереп керергә, теге ишекне ачырга менә һәрбер секундына хәтлек шутланган. Мин өлгермим анда хәтлек. Шуның өчен без һәрбер сәхнә артында шушындай импровизационный гримерка ясап куябыз. Монда минем кызлар теге йөгереп секундына кадәр. Менә әз генә берәр нәрсә теге левый сүз дәрсә, мин уже өлгермәскә мөмкин микрофонга хәтлек барып. Искиткеч. Бу бит русча әйткәндә бик рискованно. Рискованно. Бу программада син шушылай итәргә булдың. Ну, булай Аллага шөкер 100 концерт эшләдек бит. Нормально. Улың турында бик кызыклы, минем үземә дә шәхсән алдагы интервьюларына белеп ишеткәнем бар, ул бик тә әтисенә охшаган, бик тә үз сүзле, бик тә иҗади фикер йөртә торган кеше. Хәзерге көндә ул кайда укый? Мәскәүләр ачтылар бездә филиал Казанда, продюсирование кино и телевидение дип атала. Шунда укырга кердек, 5 кенә бала укыйлар бер группада. Иҗат кешесе инде. Иҗат менә бүтән планета кешесе. Нишләтәсең инде? Мин дә бик теш врачы булуын теләгән идем дә, булмады. Нугасы синең теләк. Әйе. Сиңа менә мин әфәрин диерим, балаңның үз юлын сайларга кымаучаламаганың өчен, аңлаганың өчен. Кымаучаулап, толкы бармыни? Минем дә әти белән, яни безнең гомумән сәхнәдә йөргән кеше юк безнең гаиләдә. Мин рәсем ясый торган кеше дә юк. Мин бит инде художественный мәктәпкә укырга кердем, тотындым рәсем ясарга, аннан соң теге сәхнәгә дип, бөтенесенә шок булып, балакай нишисең, нормальный профессия кирәк, нормальный эшкә барырга кирәк дип, менә мине тыеп булдымы соң? О, что син? Юк, шуның өчен теге телемне дә әрәм итмим, вакытымны да әрәм итмим. Әле кеше булып йөрибез бит әле менә. Шундый яратам үземнең профессияны. Үлеп яратам. Менә эшләгән бер эшемне яратам, концертларны, тамашачылар, ой группамны яратам. Даже знаешь, менә мактарга да куркам, күз генә тимәсен дип сокланып карыйм һәрберсенә. Күлмәкләрне яратам, җырларымны мин яратып эшлим бу эшне. И менә шушындай теге иҗат кешесе, мәсәлән, менә Нариманны әйт, теш врачына утыртып куй инде син. Гомер буена буйыгып, Әйе, кирәк дигәнгә генә утырачак. Гаепләп, әйе, менә синең аркада. Юк. Теләсә нәрсә эшләсен, кеше булсын, исән булсын. Гримеркада дәвам итәбез, хөрмәтле тамашачылар. Сер дип кенә тапшыруы Татарстанның атказанган артисты Исия Бәдретдинова бүген бик матур күңелле репортаж эшли. Монда дуслар, гримерка тулган бүләкләр белән, чөнки әйтергә кирәк, кичә генә Исия Бәдретдин туган көне булды. Бүләкләргә күмелеп, матур итеп Алып бирде Билдан абый Яруллин. Мин сезнең артыгыздан карап калайм. Сез шундый гарор итеп,
матур итеп атлап, шундай матур костюмнар белән, мыйыклы шундай. Итеп китәйбез. Карап калайым. Әгәр дә шунда әйткән булсалар, берәр качан ул синең концертыңа киләчәк дип мин менә ышанмаган булам. Мин шундай гомурман. Рәхмәт сезгә. Монда күчәнешләр бу машинага сыймаганнар. Әкрен генә ташыйбыз бүген автобуска. Ошы бик зурладылар бик. А еще кичә концерт башланды да име? Имен чыгып бастым да, беренче җырладым да. 1000 кеше турып бастылар да. И катлый бас дип. Басып торам. Анда ебернең булганы юк иде. Елыйсы килә мала әйтәм, ха, еласам, съемка бара, һәм әйтәм, тушым ага концерт түзеп булмыйма, йөрәгем чыгып китә дип торам, розы үлеш булды. Шундый нык зурладылар. Менә сөйләп бетергесез. Исия, бүгінгісі татар башкорт эстрадасында күп кенә үзгәрешләр бар, әйме? Төрле кеше төрле фикер йөртә. Күп кешеләргә инде баналь сорау, сез ничек карыйсыз әлеге эстрадада үзгәрешләргә диләр, әйме? Әйбәт карыйм. Менә сиңа шундый сорау бирделәр ди, Роза Хайруллина түгел, мин баналь сораулар йөргә яратмыйм. Ә син барыбер дә фикерең ничек эстрадага карата? Бүгенге көндә татар эстрадасында берсеннән берсе узышып, яхшырак программа эшләргә тырыша торган коллегалар. Бу шундый әйбәт. Белсәң, теге минеке яхшырак булырга тиеш дип, ниндидер яңа идеялар кертеп. Мин менә һич кенә дә ни түгел, теге андый сүзгә бик начар карыйм мин. Имеш, татар эстрадасы бетте инде. Нишләп бетсен? Әле менә кабынып кына килә хәзер татар эстрадасы. Яңалыклар кертә башладылар. Эшли, мин карыйм, урыс эстрадасы бар. Татар эстрадасы бар, гастрольләрдә йөри торган. Тагын кайсы милләтнең эстрадасы йөри шушылай бөтен Рәсәйне бетереп концертлар белән. Тотылмагыз әле шул эстрадага зинһар өчен дип әйтәсе килә. Исия, синең һәрбер фикерең, әйтергә кирәк, һәрбер җавабың, чынлап та ул менә теге мини тренинг дип әйтсәк тә һич ягыш булмас, әйме? Ә менә сиңа Зәйнәп әбинең киңәшләре ярдәм иткән гомумән, әйме? Әле булса әле без аны барыбыз да синең аркылы ишетәбез һәм без рәхмәтлебез синең безгә аны җиткергәнеңә. Үзеңдә генә яшереп, шуларны кулланып, дөрес итеп яшәп кенә калмыйсың, безнең белән дә бүлешәсең. Күп тамашачылар аны белмәгән кеше юк та, Зәйнәп әбинең рухы берүк, җаны берүк, җмакта булсын. Ә менә син улыңа шул киңәшләрне бирәсеңме, шул Зәйнәп әбинең киңәшләре? Улың тыңлыймы, аңлыймы аларны? Әби әйтте дисәң, ул аны сразу менә булай итеп кабул итә. Чөнки теге яшьләрчә амбиция бит монда менә шундый. Мин аны теге булай итеп бурып, үземчә әйттереп, аның телендә әйттереп аңлатам да. Дип, ул бит әле ират беренче чиратта. Роза, син аңлыйсың инде, бит ират кешегә менә булай ит әле, менә булай дөрес була дип әйтсәң име, ул аны менә гел киресен эшләп куя. Гел. Главное, синеңчә булмасын, хатын-кыз әйткәнчә булмасын. Әгәр дә менә теге булай итеп сыпыра, как будто үзе уйлап чыгарган һәм шушы идеяга килгән дип җиткерә алсаң, ул син теләгәнне эшли и утыра. Рәхмәт Исиянең инде концерты башланырга 3 көн минут вакыт калды, дусларым. Шуңа күрә без аны җибәрәбез. Мин әйтәм, киеменә игътибар итегез әле, дуслар. Мин әйтәм, Исия, бу синең беренче чыгышыңа әзерләнгән матур шундый образыңмы дип. Юк, репетиция вакытында да менә шулай дип киенә бит. Һәрбер ноктасы, өтүре, мизгеле аның җиренә җиткән. Оппак сапагылар. Мактыйсың, всё, булды, ярар. Всё, давай узаттык, дуслар, әйе. Biz devam etəbiz. Uzaqlamay konsert başlana, tağı da dərtlirək, mega pozitiv mizgillərini biz sizə rəxətləndirib bölək etəbiz. Şunun üçün Sertip Kanat Abşır Rozа Хайруллина Туган тел телеканалы белән бергә булыгыз, дусларым.
Дуслар, менә ниһаять Исия Бадретдинова инде әзер концерт башланырга беренче матур затлы күлмәген киеп чыкты. Ничә күлмәк дидең Исия бүген? 10 күлмәк. Иң кыйммәтлесе? Нука. Менә шундый сорауларны тиздән биреп алырга кирәк. Хакларны беләсе килә бит ана тегендәге тамашачыларның әзерләгән. Килә беренче чиратта. Все, кошавалар пошлись. Все. Нинди хисләр синдә? Давай бүлеш әле. Нормально все. Без әзер тамашачылар. Әйбәт начар булса кошавып утырмый, инде әле башламау өчен. Гомумән дулкынлану берәр булганы бармы? Нәрсә сөйләдем шунда. Дулкынланасыңмы син гомумән? Кеше дулкынланырга тиеш инде әзрәк. Бөтенләй үк тиле түгел дә инде мин. Баранда 1000 кеше утыра бит Роза. 1000 кешедә 2000 күз бит. Карина. Апа, мы тебя любим очень сильно. Давай, удачи. Порвем. Не думай, что мы забыли, мы не забыли. На нерв играли, но не вытерпел душа уже. Мы хотели оттянуть это, но не вытянули. Куркып калдыңмы? Ширләп ятканда күпме витаминнар таш. Вообще күз тигергә куркам. Кычкырып әйтергә дә куркам мин. Аны миңа самыйса. Ятканны үзең шундый потому что. Исия Бадретдинованы ярата. Һәм безне машинала йөргәндә лә, барлык yerдә йөргәндә лә Исия Бадретдинованы шуңа тыңлайбыз. Һәм инде барлык йырларын яттан беләбез. Шуңа күрә бу концерт неге үк бөтен йырлар белгәс, бигрәк тә күңелле. Кайсы җырны аеруча нык яратасыз? Әйдәгез берәр куплет кына бер яраткан җырны бергә башкарып китәбез. Минең иң яраткан йырым Һаваның йыры. Уңга карасам да юк, солга карасам да юк, уңга карап, солга барып. Дальше? Ултрап еласам да юк. Обожаю просто. Ильсия Яткаровна моя самая-самая любимая татарская певица. Зәйнетдиннең тормыш иптәше мондый фикерләр белдерткәч, калганнар үпкәли күрмәгез, ярыймы? Күңелле материаллар, Зәйнетдин, әйтер сүзләрең? Рәхмәт, мин Ильсия Яткаровна теләр шул энергияһен бер вакытта югалтмаһын һәм инде ял итәргә лә онытмаһын. Минем нәкъ сорыйсым килгән, менә чынлап та, кемнәдер тормыш көтеп аерылганнан соң юк, кияүгә чыгу бөтенләй кирәкми. Нәрсәгә кирәк ул? Шул ирне көйләргә, ашарга әзерләргә, акча эшли аласың икән, балаң бар икән, рәхәтләнеп үзеңчә яшә диючеләр дә бик күп. Ә син кайсы яклы? Минем икенчегә ялгышырга хакым юк. Менә нишләптер күбесе шулай да фикер йөртә. Ялгышу булачак икенчесе дә дип. Бу курку хисеме? Ялгышырга хакым юк. Ничек булса шулай булыр. Менә нәрсә язган булса шул булыр инде. Язмыштан узмыш юк диләр, әйме? Әмма дә ләкин күп кенә психологлар хәзер әйтәләр, тырышсаң, үзеңнең язмышыңны үзгәртеп була диләр. Үзгәртсеннәр. Психологларның да әллә нинди язмышлары бар, бик акыллы булсалар, үзгәртеп куйсыннар, әле үзләренекен баштан яхшы якка. Менә мәхәббәт, бигрәк тә иҗат кешеләрен мәхәббәт илһамландыра диләр, көч бирә диләр, әйме? Исия Бадретдинованың бүгенге көндә шундый көч бирә торган мәхәббәте бармы соң? Гөл тыңгана калып уйлана ул. Булу белә әйтермен дигәне икенче тапкыр эшләгәндә сер итеп кенәне. Ну бардыр бит инде Исия. Менә синең колагың тишкән бит, әйме? Әйе. Колак тишеге ябылмасын өчен айга бер тапкыр булса да алка киеп алырга кирәк.
Мин менә аның тапшыруларына килгәндә, Исия Бадретдиновага съемка килгәндә, мин менә әле аның администраторына да әйтеп киттем. Мин теге трансформационный тренинг личностного роста үтәргә килгән кебек була. Мин аңа киләсе биргән сорауны онытырга мөмкинме, сез дә мине гафу итегез, дуслар. Аның биргән җавапларына мин үземә нәтиҗә ясый башлыйм. Бәй, шулаймыни, кара, чынлап та булай итәргә кирәк, булай карарга кирәк дип. Әйе, гадыйрак карарга кирәк. Мин дә кеше инде. Теге әйдә хәминем дә матур сөйләп утырасы килми берәй-бердә. Мин дә кеше, нормальный. Да, 41. Ну, ожгырып тора торган 41 яшьлек хатын. Я, әле карап торгач, чынлап та субханалла, көннән-көн чибәрләнәсең, көннән-көн яшәрәсең, көннән-көн зауыклы матур күлмәкләр киясең. Исә, мин беләм синең бер хыялыңны, әле менә тапшырырга әзерләгәндә дә уйладым, бу хыял тормышка ашырмы икән дип. Синең әле кыз бала табасың килгән ие. Роза хәзер белмим инде 41 бит инде. Ха уйландыра, минем малайга 19 яшь айырмасы да бик зур. Бөтенесен бергә уйлыйсың да инде. Булмастыр инде хәзер дип уйлап куясың. Дипларым булыр әле менә бер кыз бала алып кайтып куярлар әле, анагым булыр. Йөрербез әле кибеттән кибеткә бантик сайлап. Kesişken yılları her bir şaprak şansa yüreğinde yaşayan hislerim. Хөрмәтле тамашачылар, сертип кенә тапшыруы үзенең эшен дәвам итә. Яңа гына сәхнәләрдә искиткеч шундый матур дуэт башкарды безнең Илнур Куллахметов, Исия Бадретдинова белән. Һәм үзе дә тагы бер сольный җырын тамашачыларга бүләк итте. Нәрсә сорыйсым килә? Илнур, көнләшүчеләр бармы Исия Бадретдинова дуэт җырлый бул дип? Юк. Неужели берсе дә язмады? Әлбәттә, көн һайын ядылар, директ заполнен, WhatsApp-ка да ядылар, интернетка фото куйган да ядылар. Ну, улар булырга тиеш. Чөнки күңеллерәк яшәү шулай. Әлбәттә, икенче елга без дуэт әзерләйбез. Сертип кенә әйтәм. Икенче яңа йырдар, яңа дуэт ала бирә. Апа инде кадерле костюмдар әзерләй. В общем, все я рассказал. Мен әйтеп бетердем, так что икенче елга. Менә беренчеләрдән булып дуэт башкарыйга дип аның күңеленә килдем идея, синекенәме? Әйе, апай да кына. Апай әйтте, әйдә, ничек карайың, әйдә, шулай эшләп карайык. Мин инде Һәм бит инде Исия Бадретдинова үзе әйткәнчә, бөтен тамашачы уйлады бит инде Исия синең белән мәхәббәт крути итә икән дип әйме? Әйе. Ну, шулай булырга тиеш. Бу нормально инде. Рәхмәт. Исиякәй әле безнең сәхнәләребездә иң шәп, иң мега популяр җырларына торган попури башкара. Путин кебек йөрсәмә инде Исия. Әйдә инде, үзең атинг ярым тапта матургына гаилә кыр, без чынкүләс яшыны турыбыз, ярыймы? Булды инде, булмагач дип тә җырлыйсың. Барсы да яхшы булсын синең тормышыңда. Иң изге теләкләр белән сертип кенә тапшырып, сине яратып һәм хөрмәт итеп. Дөресен әйткәндә, мин беренче тапкыр Илсөянең концертын карарга килдем. Беренче тапкыр килдем. Белмәйм, ни өчендер килмәгәнемдер, чөнки мин уны белмәйм, нисәнселер елда, беренче тапкыр Уфага килгәнендә, шул бер джинсыһында, бер футболкаһында бахыр гына булып сыгып басып торган сагында күргән кешемен. Шунда мин уйланым, был да ярсы булам дип йөрөйдер инде бахыр дип уйлап куйдым, беләсегезме? Шуннан һуң минең күңелдә Илсөя дигән ярсы бетте. Мин уны ярсы итеп һанаманым. Тура-бара бына шул кыз, шул катын бүгенге көндә Илсөя Бадретдинова исемен алган икән. Был уның тырышлыгы.
Бұл үзе эшләгән йырсы. Һәм ошо бүген залда меңләгән кеше утыра икән, бына нисә көн Өфөлә бара бит. Димәк, бұл уның үзенең бына минең кебек шул вакытта күптәр әйтте бит инде, минең кебектәре бит. Шул булдымы йырсы дигәндәргә карамаенса, ул йырып, сыгып, үзен мин йырсы, мин шәхес дип исбатлаган кеше. Бына шуга күрә мин инде бүгенге көндән һуң үземә шундай уйлар менән ултырам, был йырсының концертын мин хәзер көтеп аласакмын дип. Бына бер көн генә карап, һин Илсөянең концертын караным дип әйтеп булмай. Чөнки ул истәлекле, йөкмәткеле, ул тәрәнгә төшеп китә. Ул бында йыр гына ла түгел, бию гына ла түгел, ниндидер хикрәнләү, утта гына түгел эш, кешенең күңеленә үтеп кирип, йырып сыккан кеше. Бына бында бөтә фәлсәфәви барлык һин өлкәлә үҙеңде, бездә әйтәләр прокачка тидәр бит. Бына һин бернинди әйтәйек, бернинди укымайынса, бына ошо прокачкаларды алмайынса, әллә нинди Инстаграмдардагы һинеңә әле сыккан бернинди прокачкаларды алмайынса, Илсөянең концертына килеп, һин үҙеңде 1 еллык прокачка алып кайталаһың. Илсөя, концертларың белән, җырларың белән, сүзләрең белән син шундый күңелләрне күтәрәсең. Илсөя Бадретдинованың күңелен нәрсәләр күтәрә икән бу тормышта? Ой, күңелем тыныч булса, андый-мондый аерым кайгы булмаса, мин әйтәм бит, әлдә тиле булып туганмын әле. Бер теге юк бар әйберләргә. Борчылмыйча гына үз җаем белән шунда мыштыр бер кемне тыңламыйм мин. Ярар дим дә. Бар үзеңчә эшлисең. Чынлап та менә тыңламыйм дигәч, шундый сорау бирәсе килә, гомумән менә киңәш сорап синең берәр мөрәҗәгать итәрдәй кешең бармы? Гомумән син киңәш сорыйсыңмы тормышта кемнәндер? Юктыр дип уйлыйм. Синең үзеңдәге акыл чынлап та дөрес атларга ярдәм итәдер. Акыллыдыр дип уйламыйм. Ничек бар шулай теге күңелем кая куша, шулай барам инде рас. Минем кайгы кемгә кирәк дим дә, үземнекен дә сөйләмим. Шатлыгың өчен чын күңелдән куана торган кешеләр дә бик сирәк була. Ул бар, минем дусларым бар, сүздә юк, но үземнең ниндидер проблемалар белән киңәшләр сорап, аларның да башын катырасы килми. Кайбер чакта бүлешкәч бит ничектер рәхәт булып китә, алай да кемнәр беләндер. Белергә тиешлеләрен күпмедер дәрәҗәдә сөйлим мин. Искиткеч матур мизгелләр, дуслар. Илсөя Бадретдинова безнең легендар җырчыбыз Хания апа Фәрхинең истәлегенә багышлап та аның репертуарына бик матур көчле җырны башкара. Бу әлбәттә безнең күңелләргә тагы да җылылык, матурлык булып ята. Шундый матур хатирәләр. Рәхмәт сиңа, Илсөя. Безнең шундый инде кызганычка каршы безнең арадан киткән җырчыларыбызның да иҗатына бәя биреп, басым ясап, аларның җырларында үзеңнең программаңа кертеп, күңел җылылыгың белән тамашачыларга бүләк иткәнең өчен. Әгәр яңадан туган тусам дигән җырына аякка бастым мин. Аваридан соң 3 ай буе постельдә яттым. Аның җырын җырлый, елый аякка бастым. Мин аңарга бик рәхмәтлемен. Исәнлек, тазалык. Гаилә бәхетле булсын. Малайы үстерсен, киленле булсын. Нәнәй булсын. Бәхетле, нәнәй булсын. Әби булсын. Аларга әби булсын. Яратам, ошый, бик нык ошый. Шуңа җырларын яратам, Илсөя Бадретдинованы тыңларга яратам. Илсөя Бадретдинова, мы тебя любим. Тұрып бас деген жерін қоям да, бүтін күшімді қолыма жиып, өзіме ашуланып алға барам.
Мына шушы жылбарыңыз үшін зур итеп рәхмәт. Нәқта күшім біткенде, нәқта менә бүтін шанышлар кетіп барғанда мен тұрып бас деген жырын тыңлайм Исия Бадретдинның деп. Қошаннан бері тыңлай баштадың бұл жырны? Ну шушы вакытларда, наверное, тыңлайдырам инде. Ну андай жырлар гомумән авыр чакта ничектер теге ныграк аңлашыла, теге мәгънәсе ничектер теге күңелгә барып җитә. Шуңа күрә шушындый чакта бу жырны ишетүем минем өчен теге урысча әйтмәшә зур находка булды. Шуңа күрә шушы жыр өчен вообще Исия апага бик зур рәхмәт әйтәс килә. Рөстәм, син ни теләктә җиткерәсең килә? Киләчәк безнең Исия Бадретдинның иҗатына, гаиләсенә? Ну мин инде әйтеп китәс килә, менә кичә бит инде Исия апаның туган көне булды бит инде. Әле беренче ишеттем, белмидем 41 яшь икәнен. Карап торам да сахнадан, әйтәм 41 яшьтә шундый эффектный хатын булган икән Исия апа, әйтәм. Анан инҗера карыйм, әйтәм, минем хатыным да шундай булса иде дип карап тордым инде потом. Ну, менә дөресен генә әйтәм, күп артист дусларымның концертларында булганым бар бит инде, но әлеге көнгә хәтлем мондый мощный концерт теге күрмәдем. Организациясы нык мощный, менә карап, прям йөрәкләр дөп-дөп итеп тора, менә шундый ритмда тота, менә һәр ни концерт буена, шуңа күрә нык ошый концертта. Hörmətli dostlar, şok tüzüp duram səhnələrə, шығып İBO bandasına qoşulub muzikal instrumentlarda oynamışı həm büyümüşü. Çünki әйтеп өткәнем шәйіндегі 58 секунд davamında Исия яңадан матур затлы күлмәген киіп шыққан арада İBO bandасы мощный итеп, көчле итеп бүтін тамашашыларына рұша әйткәндә заряжает. Монда бүтін нәрсә мощный достар. Монда һәр минут просто супер. Потому что бу Исия Бадретдинова, чөнки бу ИБО. Менә бүген яшәргә кирәк. Бүген киясе килгән әйбереңне мөмкинчелегең бар икән. Ой, тукта әле, менә 2 елдан соң ремонт ясарга кирәк, акчамны жәллим, әни җыйм әле. Ярамый. Бу минем фикер. Теге кеше, һәр кеше үзе хәл итә. Ә менә мин алай итмим бүтән. Менә миңа бүген киясем килә, мин алам да киям. Мөмкинчелегем булса, менә минем бүген ашыйсым килә, менә минем бүген кыйбатлы бүләк ясыйсым килә. Менә минем бүген ярдәм итәсем килә шул кешеләргә. Миңа бүген кирәк менә. Иртәгәсен ишәк белсен шунда. Менә шулай яшим мин хәзер. ИБО бандысы сезнең каршыгызда, хөрмәтле тамашачылар, әле бер-ике безнең артистыбыз алар бүтән эшләр белән мәшгуль булганнарын җыйдык һәм беләсезме, шундый сорау бирәсе килә. Без аларның ничек Исияны яраткан һәм Исия аларны ничек яратканын концертларыннан, тамашаларыннан, сәхнә артыннан бик яхшы күрәбез. Әйдәгез әле без аларга шундый бирем бирик. Исия дигән исем һәрбер хәрефкә, һәрберсе матур Исияның сыйфатын әйтсен әле. Китте кызлар. Искрящая. Можешь, если еще что-то идет в потоке. Искренняя. Любимая. Так как я люблю комиксы, пускай Мисс Марвел будет. А это чудесное получается. Да. Идеальная. Я, получается, да? Ядреная. Күпләрнең тормыш девизы булган бик көчле легендар җыры Исия Бадретдинова. Киттек бергәләп, дуслар! Искиткеч! Өзегез көріп кетегі сау, дуслар!
Эх, өлгөрмәдем инде дигән уйлар синдә гомумән тормышта юк. Ничек язган, шулай булырга, ничек булырга тиеш, шулай булачак дигән принцип белән яшим. Нәрсәләрдер теге үткәннәр өчен кайгырып, анда эх дип, юк, менә шушылай булырга тиеш булган. Ничек бар шулай кабул? Ничек бар шулай кабул итәм. Бөтен ялгышлары белән, бөтен шатлыклары, кайгылары белән. Бәхетле, менә бәхетле же. Бер уйлап карасаң, без бик бәхетле. Мин әнә шул теге яман шир больницаларында йөрдем, елдан артыгаймы. Роза менә мин сиңа әйтәм, без бик бәхетле, Роза. И син дә, и мин дә. Без бик бәхетләр. Шушы бәхетләрдән Ходай Тәгаләкәй аермасын, күп күрмәсен дип тә әйтәләр татар халкындаймы. Исия, мин беләм син киләчәктә хәтта бер хыялың бар. Үзең бер шундый шәхсән тапшыру ачып җибәреп, бөтен күңелләрне актарып чыгарырлык мин әле булса күрәм ул тапшыруны бик шәп, бик көчле, бик тирән һәм эчтәлекле икәнлеген, әйме? Әйтәле менә бер генә минутка мин синең каршыңда Исия Бадретдинова басып торам ди. Син бүген Исия Бадретдинова нәрсәләр әйтер идең, нәрсәләр теләр идең? Роза, менә шулай тотып әйтер Илсия, син шундый бәхетле дип. Менә шушы сүзләрне әйтер. Ой, яшь әле беркемне тыңлама, рәхәтләндереп, яшь әле сау сәламәт, син шундый бәхетле Илсия дип әйтер. Рәхмәт сиңа. Шулай дип күргәнең өчен, шуны аңлап, шуны туйып яшәгәнең өчен. Бу, дусларым, тагы да кабатлап әйтәм, безнең яраткан, кабатланмас, үзенчәлекле, шедевральный, мега-бомбезная Исия Бадретдинова. Бүген сертификат тапшыруы Исия Бадретдинова концертына мега мощный шәп репортаж эшләде. Без үзебездә бүген тулыландык, без бүген ял иттек, без бүген еладык, без бүген моңсулыкка бирелдек, без бүген көлдек. Чөнки бу Исия Бадретдинова булды, дуслар. Телим мин сезгә киләсе матрошларыма тиклем саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, торып басып, бөтен авырлыкларны көчәйтеп, җигеп чыгарга, тырышып, тормыш итәргә, көчегез, дәртегез булсын, ярыймы? Исиянеке кебек. Пока-пока.